Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында. Татарстанга янәдән битлек режимы кайтты, моның сәбәбе нидә? Шул студентлары Луганск Халык Республикасындагы яшьтәшләр өчен кирәкле әйберләр җыйдылар, алар нәрсәләр әзерләгән? Яңа ел чыршысы һәм буздан эшләнгән куян. Әлеге әкиятне кайда күреп була? Бүген республикада социаль һәм медицина учреждениеләрендә мәҗбүри битлек режимы кертелде. Тиешле карарны Татарстан Роспотребнадзор идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина имзалады. Шулда тулысынча карантинга киткән сыйныфларда бар. Әйтик, 23-нче мәктәптән 95 сыйныфта балаларны аерып укыту кертелгән. Барысы да эпидемиологик хәлнең начараюны аркасында. Безнең төшерү төркеме 18-нче мәктәптә булып кайтты. Һәр мәгариф учреждениесендә үткәрү режимы көчәйтелгән. Мәсәлән, мәктәпкә керер өчен термометрия үтәргә һәм үз тән температураңны белергә кирәк. Көтмәгәндә авырып китмәс өчен беренче класста ныклап әзерләнгәннәр. Өстәл һәм тәрәзә төпләрендә вак итеп турап суган салынган тәлинкәләр. Һәм мәктәп укучыларының муенында грипптан һәм салкын тиюдән саклану өчен яшерен корал. Амулетта сарымсак. Укучылар авырудан саклану юлы белән уртаклашалар. Эчәм дарулар чирләмәскә. Витаминнар. Мен урамда йөрим, җимешләрдән чәй эчәм. Битне юам, кулны, борынны саф һавада җырыйм. Бу ярдәм итәме юкмы әйтеп булмый. Ләкин беренче сыйныфта 26 баланың икесе генә авырый. Авыручылар саны артмасын өчен сыйныф җитәкчесе өлкәннәрнең тикшерелгән профилактика алымнарына мөрәҗәгать итә. Ауруга каршы без күн сайын суганнарны турап төрле урыннарга куябыз. Һәм инде класста безнең сабын бар, антисептик бар, балалар һәр вакыт үзләренең кулларын юып йөртәләр. Шуңа да карамастан, бүген 18-нче мәктәптә карантинга тулы бер классны җибәрделәр. Балалар авырый. Бүгенге көндә безнең 2-нче Г классында, 2-нче Г сыйныфында 32 бала булырга тиеш, 17 бала чирләү аркасында аларны өйдә утырып уку формасына күчердек. Аларда бүгенге көндә 17 бала, 53% туры килә. Дүшәмбегә хәл яхшырса, укучылар янә парта артына утырачак. Шимбә көне барлык укучыларның да белем бирү учреждениесе диварларыннан тыш проект эшчәнлеге көне булачак. Ә укытучылар барлык уку биналарын һәм коридорларны санитар эшкәртүне башкарачак. Файзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолы студентларыннан Лисичан студентларынан КФУның Шолы институты укучылары һәм укытучылары Луганск Халык Республикасындагы яшьтәшләре өчен кирәкле бөтен нәрсәне җыйдылар. Бу 30 кешегә адреслы ярдәм күрсәтеләчәк дигән сүз. Алар нәрсәләр әзерләгән? Бу хакта хезмәттәшебез сөйләячәк. Лисичан студентлары барлык кыенлыкларга карамастан көндезге укуларын дәвам итәләр. Аларга канцелярия әйберләре, моннан тыш көнкүреш химиясе, өстәл лампалары, шәмнәр, батареялар, азык-төлек кирәк. Исемлек төзелгәч 2 декабрьдә аларны җыю башланды. 10 көн эчендә планлаштырылганнан да күбрәк әйбер җыелган. Откликнулись не только сами студенты, но и наши сотрудники, наши преподаватели. И на основании тех денег, которые мы собрали, мы смогли не только выполнить их необходимые первичные потребности, но и смогли купить еще оргтехнику, принтеры, МФО. Безнең студентларыбыз барысы да актив катнаштылар. Алар инде һәммәсе дә шушы акциядә катнашып, һәм инде яңа ел алдыннан буларак, яңа елга аларга күчтәнәчләрдә җыйдык, сайладык. Һәм ул күчтәнәчләр аларга барып җитеп, аларга кирәк-яракларга булышыр, ярдәм итер дип планабыз. Булар барысы да Лисичанскиның 30 студентына җибәреләчәк, ярдәм киләчәктә дә күрсәтеләчәк. Лисичанскида яшәүчеләр авыр тормыш хәлендә. Аларда газ, җылылык, су, электр юк. Мы формируем пакет памперсов для лежащих инвалидов. Это сегодня действительно является актуальным. Дальше есть большой запрос на теплые вещи. У них проблемы большие с отоплением, поэтому теплые одеяла, новые, пледы, они тоже сегодня являются очень востребованными. Шулай ук шәмнәр, батарейкалар, савыт-сабалар, инвалидлар өчен пеленкалар кирәк. Әйберләр Яңа шәһәр 3-18 адресы буенча кабул ителә. Академик Рубаненко урамы 7-нче йорт. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Әкиет бізге келен Мәләкәс Аръягы микрорайоны төп шыршыны ашарға әзерләнә. Оның янында шулай келесі 2023 ел символы боздан эшләнгән куян да бар. Авторы Илмир Нурмыев безнең төшерү төркеме скульпторның тырышлыгын бәяләргә өлгерде. Фәрит Аюкин боздан куян барлыкка килүнең шаһиты булган, чөнки ул бу территорияны саклый. Аның сүзләренчә, скульптор үз эшен ярату белән башкарган, үзенең сәнгать тәэсирләрен сәнгать теле белән белдерә алган. Мен карап тордым инде, 3 көнен күрдем мен. 3 көнен может онланрак килгәндер дә. Бик яхшы малае да килде бу каяның, малай белән дә эшләде, 2 көн күрдем. Бик яхшы, тәртипле абзый. Бик матур, шундый аккуратно эшләде, мен карап тордым инде. Но бүтән яктан да яхшы инде. Бозлы сын боздан ясалган тәхет янында урнаштырылган һәм биеклеге 2,3 метр тәшкил итә. Шәһәрдәшләр дә боздан ясалган сәнгать композициясына бик шат. Ну, конечно, нужно все это, потому что поддерживать вот этот праздничный дух. Год кролика же идет. Дай Бог, чтобы нормальный год был, чтобы везде у нас было спокойствие, все здоровы были и все наслаждались жизнью. Бу Илмир Нурмыевның 4 көнлек хезмәт нәтиҗәсе. Куянны ясау өчен аңа ким дигәндә 700 килограмм боз кирәк булган. Шыршыны ачу тантанасы бүген булачак. Автор үзенең эшеннән ләззәт алырга һәм бәйрәм хисен якынайтырга чакыра. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 18 декабрьга кадәр Яршоллыда Яңа ел ярминкәсендә Яңа елны каршылау өчен барысында табарга мөмкин. Һәркем өчен үзенчәлекле бүләкләр, Вологдадан тукымалар, сөлгеләрдән сөйкемле фигуралар, Кырым, Алтай, Һиндстан бизәнү әйберләре, стильле термослар, бәйрәмчә эшләнгән сабыннар, Монголиядан килгән кашемир эшләнмәләре нык суыкларда җылтачак. Гарәп хушбуйлары үзегезне һәм якыннарыгызны җилә һәм чикләүктән ясалган мармелад белән сөендерегез. Раштуа өстәлен Камчатка балыгы һәм улдыгы, ит һәм Удмуртиядан сөт продукциясе бизәячәк. Булар барысы да Яңа ел ярминкәсендә бар. Сатып алырга ашыгыз. Шоллылар үзләрен Яңа ел бәйрәмнәрендә диңгез деликатеслары белән сыйлый ала. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе үз сатып алучыларын тагын сөендерә. Кызыл улдык Яңа ел өстәлендә традицион деликатес, ул организмны витаминнар, минераллар, аминокислоталар белән туендыра, иммунитетны күтәрә һәм кәефне яхшырта. Моннан тыш күргәзмәдә балыкның зур ассортименты тәкъдим ителә. Гордость Камчатского края – икра отборная, крупнозернистая, прям зернышко к зернышке, слабосоленая. Она богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается всеми аминокислотами. Очень хорошая, отборная прям. Тунец акбалык, Омуль, Кишич һәм Сөләйман балыгы төркеменең патша бикәсе Чавыча. Шулар диңгез деликатеслары өчен чиратка баса инде. Сатып алучылар сүзләренә караганда, бирдә яңа әзерләнгән сыйфатлы һәм иң мөһиме тәмле продукцияның киң сайлау мөмкинлеге. Чавычу взяла, икру взяла. Как вам на вкус их продукция? Мне очень нравится их продукция. Чавычу взяла. Нормально, у них всегда хорошие яйца. Уже пробовали что-то кроме чавычи еще? Попробовала. Что пробовали? Белорыбицу. Я постоянный покупатель у них и белорыбицу, и чавычу беру. Вот сейчас купила икру. Очень нравится. К Новому году уже запасаетесь? Ну, скажем, да. Диңгез деликатесларын сатып алырга өлгерегез. Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе 18 декабрьга кадәр Грин сәүдә үзәгендә 1-нче катта эшли. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение.
Оставьте заявку на akbars.ru. Внимание! Грандиозная распродажа мебели, товаров для дома и сна в мебельном центре «Соло». Все в наличии и со скидками до 70%. Стильный диван 49 990. Это реально. МЦ «Соло» 4110А. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.